Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Бүгінгі дәресімізде ураза тұтуның хикмәте турында һәм ураза тұтса нинди файдалар ала, шуның турында сөйләшеп китербез инде. Кайбер инде ураза тұтуның инде фазилатын да алырбыз. Бу фазилатлар инде безнең Рамазан айының фазилатларында без сөйләшкән идек, әмма ләкин шулык уразага да кагыла. Шулар турында сөйләшеп китербез. Әйткәнебезчә инде алдагы дәресләрдә, әгәр дә кеше шушы белеп тора икән, ни өчен ураза тотарга кирәк, аны тоткач нинди файда ала ул, аның хикмәте нинди, аңа уразаны тотарга, шушы гыйбадәтне инде кылырга җиңелрәк булачак. Ялкаулык килә башлый икән, менә уй-фикерләр килә, ардым инде, качан бетә инде бу. Шушы хикмәтләрне, фазилатларны, файдаларны искә төшерә дә, ул инде үзенең нәфсен җиңә башлый һәм уразаны, гыйбадәтне инде кылырга җиңелрәк була. Шуңа күрә менә бу бик файдалы гыйлем һәм бик кирәкле үзебезнең нәфсне тәрбияләү өчен инде. Һәм менә бу файдаларны, хикмәтләрне галимнәр инде Аллаһ Тәгаләнең сүзләреннән, Коръән-и Кәримнән һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең хәдисләреннән чыгарганнар инде. Һәм кешегә аңлар өчен алар аны инде тәртипкә салганнар. Беренче, икенче, өченче файда дип инде шулай итеп безгә инде аңлатып, санап калдырганнар инде. Һәм иң беренче файдасы ураза тотуның инде хикмәте ул тақвалык. Бу иң мөһим нәрсә инде тақвалык. Гомумән мусульман кешесе инде тақва булырга тиеш. Нәрсә соң ул тақва? Тақва ул Аллаһ Тәгаләнең әҗр-савабын өмет итеп гыйбадәт кылу, изгелек эшләү. Һәм шулай Аллаһ Тәгаләнең газабыннан куркып, ул тыйган гөнаһлардан тыелу. Менә бу була инде тақвалык. Әгәр дә кеше тақвалырак булган сайын, тақвалыгы көчлерәк булган сайын, ул күбрәк изге гамәлләр кыла, күбрәк инде гыйбадәтләр кыла. Фарызларны гына түгел, аңа өстәп инде нәфил, сөннәт гамәлләр дә кыла. Мәсәлән, көненә 5 вакыт фарызын гына укымый, аның сөннәтләрен дә укый. Аңа өстәп инде тагын духа намазлары, төнге намазлар, тахаҗҗуд намазлары укый. Анда берәр эш эшләргә ниятли икән, истихара намазлары укый. Һәм шулай Рамазан аенда гына ураза тотмый, Шәввал аеның да уразасын тота. Шәгъбан ае булды, Шәгъбан аенда да күп итеп уразалар тота. Һәр атнаның инде дүшәмбе, пәнҗешәмбе көнендә ураза тота. Һәр айның инде һиҗри календар буенча 13, 14, 15 көннәрендә ураза тота. Әгәр дә шундый гамәлләрне өстәп эшли икән, ул тақвалылардан була инде. Һәм шулай ук инде күбрәк тыела икән, төрле гөнаһлардан инде, шикле әйберләрдән инде, шулай аның тақвалыгын күрсәтә. Әгәр дә кеше инде шушы Аллаһ Тәгалә әмер иткән гамәлләрендә, эшләрендә, гыйбадәтләрендә нәзәрәк заифлык күрсәтә башлый икән инде, бу инде күрсәтә моның тақвалыгы заифләнгәнен. Яки Аллаһ Тәгалә тыйган гамәлләрдән тыелмый икән, яки шикле әйберләр эшли икән инде, бу күрсәтә моның инде тақвалыгы заифләнгән. Һәм менә Аллаһ Тәгалә тақвалы бәндәләрне генә ярата, алардан гына риза була, һәм аларны инде җәннәткә дә кертәчәк. Чөнки менә бу тақвалык төп сәбәп булып тора инде безнең җәннәткә керүебезгә инде. Һәм Аллаһ Тәгалә Коръәндә дә әйтә инде бик күп аятларында тақвалыкка чакыра, тақвалылардан булырга куша инде. Фаттакуллаһ мастатаътум дип булдыра алганча инде, тақвалы булыгыз дип булдыра алганча Аллаһтан куркыгыз ди инде. Шушы курку да тақвалыкны үз эченә ала инде. Тақвалык куркуны үз эченә ала инде. Һәм менә бу ураза тотуда бер сәбәп булып тора шушы тақвалыгыбызны ныгытуга, тақвалыгыбызны инде арттыруга. Чөнки кеше инде тыелган вакытта инде моның инде тақвалыгы тагын да арта. Бу үзенең инде нәфсен тәрбияли шушы тақвалыкка. Һәм моңа инде дәлил булып Бакара сүрәсенең 183 аяты тора.
Allah Teala әйтә: "Я эйюхәлләзина аману кутиба алейкумус сияму кама кутиба алаллазина мин кабликум лааллакум таттакун" ди. Эй иман китерүче бәндәләр ди, сезгә хәтле булган кавемнәргә дә ди ураза фарыз булган кебек, сезгә дә ди ураза тоту ди фарыз булды ди, бәлки сез ди тақвалылардан булырсыз ди. Менә монда Аллаһ Тәгалә әйтә нәрсә ди? Бәлки сез тақвалылардан булырсыз ди. Менә бу Аллаһ Тәгаләнең инде бер хикмәте диек, ни өчен безгә шушы уразаны фарыз кылган? Ул безгә безне тақвалы булуыбызны таләп итүендә. Бер хикмәте ул тақвалык уразаның инде. Гөнаһлардан тыелып, ашау-эчүдән тыелып, сабырлык белән нәфсебезне тәрбияләп инде ураза безне тақвалыкка илтә икән. Һәм кеше үзенең тақвалыгын инде яхшыртасы килсә, тагын да көчләйтәсе килсә, тагын да инде күбрәк тақвалы буласы килсә, аны күп итеп уразалар тора кирәк. Фарыз гына түгел, күп итеп нәфил уразаларында инде. Һәм моны инде кеше үз тәҗрибәсендә дә эшләп карый ала, әгәр дә ул менә чынлап торып инде күп итеп нәфил уразалар тота икән, чынлап тақвалана, аның Аллаһ каршында куркуы арта, ул күбрәк инде изгелекләр кыла башлый. Һәм икенче сәбәп булып тора, икенче ураза тотуның фазиләте диек, ураза тотуның файдасы диек инде. Ул җәһәннәм утыннан ерагайта. Бу ураза тоткан сайын Аллаһ Тәгалә инде безне җәһәннәм утыннан ерагайта. Моңа инде дәлил булып тора Муслим җыентыгында килгән сахих хадис. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Ма мин абдин ясуму яуман фи сабилиллаһи илля ба'ада Аллаһ бизалика al-yawma wajhahu 'anil nari 70 kharifan" ди. Аллаһның кулы ди бер генә көн ди, Аллаһ ризалыгы өчен ди ураза тота икән ди. Аллаһ Тәгалә шушы бер көн өчен ди аның йөзен ди 70 елга ди җәһәннәмнән ерагайта ди. Уйлап кына карыйк. Бер көн ураза тоткан өчен Аллаһ Тәгалә 70 елга ди аның йөзен ди җәһәннәмнән ерагайта ди. Кеше күбрәк инде ураза тота икән, шушы фарызны да инде һичшиксез һәм инде аңа өстәп нәфилләрне дә тота икән, шушы тоткан бер көн өчен 70 елга ди Аллаһ Тәгалә аның йөзен аны җәһәннәмнән ерагайта ди. Бу шулай мөселман өчен бик мөһим нәрсә. Иманыбыз заиф булган кешеләргә инде бу әллә ни каралмас та, чөнки хәзерге көндә инде Аллаһ иманнарыбыз заифләнде, безне күбрәк инде дөньяви мәсьәләләр кызыктыра, дөньяви әйберләр белән генә инде безне мавыктырып була. Әмма ләкин хакыйкый Аллаһка иман китергән мөселман шушы аятларны, шушы хадисләрне инде укып, ишетеп, вагазланып, ул уйланырга тиеш. Әгәр дә чынлап та мин тақвалы буласым килә, җәһәннәмнән ерагаясым килә, җәһәннәмгә керәсем килми, киресенчә җәннәткә керәсем килә. Бу дөнья вакытлыча, күпме калгандыр, бер Аллаһ белә дип инде әзерләнәсе килә икән. Аңа бер төп сәбәп булып тора ул ураза тоту инде. Һәм өченче файда, ураза тотуның инде өченче файдасы, фазиләте, без аны Рамазан айы фазиләтендә дә алганык, монда да әйтеп китәбез, чөнки ул Рамазан айы белән дә, ураза белән дә инде кагылышлы. Ул гөнаһларыбызны сүртүгә, гөнаһларыбыздан арынуга бер сәбәп булып тора. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, Бухари җыентыгында килә торган инде хәдисендә: "Мен сама Рамадана имана ва ихтисабан гуфира лаху ма тaqaddama min zanbihi." Кем тулы иман белән инде Аллаһка иман китергән рәвештә һәм шушы бийек әҗерне өмет итеп Рамазан айында ураза тота икән ди, Аллаһ Тәгалә ди моңа бу Рамазан айына хәтлек булган гөнаһларын ди гафу итә, кичерә ди. Без әйттек инде, әгәр дә зур гөнаһлардан тыелган булса ди. Ул хадис безнең инде Муслим җыентында килә шулай, нәрсә дидек? Салатул хамс вал җумъата иля җумъа ва рамадан иля рамадан мукаффирату лима бәйнәһунна маҗтунибак кабаир ди. Шушы 5 вакыт белән намазларның арасында булган гөнаһларны бер җумадан икенче җумга һәм инде бер рамаданнан икенче рамаданга
булган һәм алар арасында булган гөнаһларны да Аллаһ та гафу итә ди, әгәр дә зур гөнаһлардан ерак булган булса, зур гөнаһлардан инде тыелган булса ди. Бу безнең инде төп дәлил булып тора, әгәр дә без шушы ураза тотып инде гөнаһларыбыздан чистарынып, анадан туган бала кебек чыгасыбыз килсә инде, без зур гөнаһлардан тыелып, тәүбәләр кылып инде Аллаһ Тәгалә риза булган, кабул итә торган уразалар тотып чыгарга тиешбез инде. Бу өченче хикмәте, фазиләте, файдасы, без чистарынабыз икән, арынабыз икән гөнаһларыбыздан. Дүртенче фазиләт инде, хикмәт диек, файдасы уразатының, ул безне гыйбадәткә этәрә. Бу ураза тоту чынлап торап уйландыра, менә моны һәр кеше үзе сизә. Ураза тотканда аның күбрәк Аллаһка якынаясы килә, аның күбрәк Кур'ан укыйсы килә, күбрәк Аллаһны зикр итәсе килә. Ул теге урамда бара икәнендә чит хатыннарга карыйсы килми. Ул телефонда ук шулай күрә икәнендә бузык нәрсәләр аңа карыйсы килми. Тукта, мин ураза тыелырга тиешмен дип. Кеше аны үзендә сизә, ураза тотканда аның таквалыгы арта һәм инде күбрәк шушы ураза сәбәпле гыйбадәткә, Аллаһны зикр итүгә этәрә башлый. Моны инде һәрберебез белә, бигрәк тә Рамазан аенда ураза тотканда инде күбрәк безнең Аллаһны зикр итәсе килә башлый, күбрәк Кур'ан укыйсы килә башлый, күбрәк садакалар бирәсе килә башлый, күбрәк намазлар укыйсы килә башлый. Шунлап торып, менә бу уразаның бер хикмәте, ул безне күбрәк инде Аллаһка якынаюга этәрү, күбрәк инде гафиллектән уятып инде гыйбадәт кылуга этәрү булып тора. Моны инде үзебездә аңлыйбыз һәм үзебездә инде сизәбез. Бишенчесе уразаның хикмәте, ул калебләрне йомшарта. Калебләрне йомшарта, күбрәк инде фәкыйрьләр турында уйлата башлый, күбрәк инде мәҗбүр итә безне садакалар бирергә, анда мохтаҗ кешеләргә инде ризыклар бирергә. Чөнки үзе ач торганда аңлый башлый, карале мохтаҗларның, фәкыйрьләрнең хәле нинди авыр икән. Аларны да ашыйсы килә, ләкин аларның ашарына юк дип, менә бу фитнәле вакытта күрәбез. Күп илләрдә инде, күп илләрдә булмаса да, әмма ләкин инде бар шундый илләрдә, кая шундый каты сугышлар бара, бик каты ачлык, аларның хәтерләр җирләре юк, ашарга ризыклары юк. Күрәбез анда Африка илләрендә балалар анда сөяккә генә калганнар инде, ашарларына юк. Бер телем ипи булса да бик каты шатланалар. Без моны күрәбез һәр даим инде, укып торабыз инде интернет сәхифәләрендә инде. Һәм менә ураза тотып та безнең калебләр йомшый, бу күбрәк инде фәкыйрьләргә, мохтаҗларга ярдәм итәсебез килә башлый инде. Аларның хәленә керәбез. Һәм алтынчы, ул без нәфсебезгә хуҗа булырга өйрәнәбез. Чөнки нәфсебез ул ялкау, ул ярата рәхәтлек кенә. Һәм ураза тотып без тәрбиялибез. Ашыйсың килә, ашамыйча тора әле. Эчәсең килә, эчмичә тора әле. Синең ятып йоклыйсың килә, юк, ураза тотканда күбрәк гыйбадәт кылырга кирәк дип, без аны чыңлап торабыз, Кур'ан укырга, зикр кылырга, бүтән төрле изгелекләр кылырга, ягъни тормышыбызны тәртипкә салырга өйрәтә. Бигрәк тә шушы нәфсебезне тәрбияләп, шушы уразада. Чөнки безнең бигрәк тә Рамазан аенда төгәл тәртибебез бар. Шул вакытта сәхәр ашыйбыз, шул вакытта таравих укыбыз, шул вакытта Кур'ан укыйбыз, шул вакытта шушындай эшләрне эшлибез дип, безнең бер җайга салына бер график бигрәк тә Рамазан аенда. Чөнки беләбез, бигрәк тә төнге вакытта таравих укырга да вакыт кирәк име, ифтар кылырга да вакыт кирәк, сәхәр вакытында ашарга да вакыт кирәк, чөнки төн бик кыска, шуңа күрә инде бөтенесен килибез, бөтен эшне инде тырышабыз, көндез эшләп куярга, кичен инде шушы намаз укырга, сәхәрләр кылырга вакыт калсын дип инде бөтенесен килибез, җайлыйбыз. Бу ураза тоту, ул безнең инде бер хикмәте, шушы тормышыбызны тәртипкә салырга өйрәтә. Һәм җиденчесе, шушы ураза безне сабырлыкка тәрбияли.
Чөнки без күнектерәбез сабыр булырга. Һәм менә монда инде сабырлыкның 3 төре дә керә ураза тотканда. Монда без Аллаһка итагать итеп сабыр итәбез. Монда без гөнаһлардан сабыр итәбез, карамыйбыз анда шит хатыннарга. Анда инде теләсә инде буш сүзләр тыңламыйбыз. Әллә инде ваимсыз видеолар, теләсә инде сөйләгән анда көлдерү, нитү, шундый ышкашмаган нәрсәләрне карамыйбыз, сабыр итәбез. Чөнки Аллаһ та риза түгел дип инде сабырлыкка тәрбияле. Һәм өченчесе, Аллаһ Тәгаләнең шушы тәкъдиреннән риза булабыз. Аллаһ Тәгалә шушы айда безгә ураза тотарга кушкан дип без моннан риза булып, шушы өч сабырлыкны үз өчен алабыз. Һәм сабыр итәбез шушы ачлыкка, сусауга. Шуның белән инде нәфсебезне тәрбиялибез, зарланмаска, түзергә, түземлеккә өйрәтәбез. Һәм 8нче хикмәте, файдасы ди уразаның инде ул сәламәтлек өчен. Без мусульманнар сәламәтлек өчен дип тотмыйбыз, Аллаһның әмерен үтәп тотабыз. Әмма ләкин Аллаһ Тәгалә шуның белән әле безгә сәламәтлегебезне дә яхшырта. Чөнки беләбез, ураза тоту сәламәтлеге өчен дә бик файдалы. Чөнки ашказаны ял итә, чистарына, төрле шлаклардан чыга. Һәм инде табиблар да әйтә, хәтта мондый ислам диненнән ерак булучылар да инде елна бер тапкыр, бер ай ачтырырга кирәк ди. Әгәр дә кеше сәламәтлеген яхшыртасы килә икән, наша ачтырырга кирәк, диета тотарга кирәк дип әйтәләр инде. Һәм шуңа күрә дә Аллаһ Тәгаләнең бер хикмәте менә бу инде безне мусульманнарны инде сәламәтләндерү, тагын да инде яхшырту. Күрә бу ачтырып инде без организмыбызны чистартабыз, һәм инде тагын да инде яхшыртабыз. 8нче хикмәте бу сәламәтлекне яхшырту, үзенә күрә бер давалау усулы булып тора инде. Һәм 9нчы хикмәте, 9нчы файдасы дигәндә, бу ураза тотканда барлык мусульманнар да, бае да, фәкыйре дә, анда инде зур эштә эшләүче инде кешеләрдә, гади эштә эшләүче гади кешеләрдә тигезләнә, бер тигез була. Чөнки байлары да ачтыра, һәм инде фәкыйрләре дә, мохтаҗлары гади кешеләр ачтыра. Ягъни мусульманнар тигезләнә. Аллаһ Тәгалә бу айда бөтен кешене дә тигезли, бер дәрәҗәгә куя. Менә байның да нинди генә ризыгы юк, нинди генә суы юк, тәмле сулары юк. Әмма ләкин Аллаһ Тәгалә куйды, бөтен кеше тигезләнә. Аллаһ Тәгалә шушы айда бөтен кешене тигезли. Һәм 10нчы хикмәте, файдасы диек, кешенең әхлагын төзәтә. Шыдам булырга өйрәтә. Телен сакларга өйрәтә, колагын сакларга өйрәтә. Менә бу төп ай булып тора безнең инде әхлакны тәрбияләүгә, әхлагыбызны төзәтүгә. Талашмаска кешеләр белән, сүзгә керешмәскә. Һәм менә шушы ураза бу бер калкан булып тора, русча әйтсәк щит булып тора инде. Шуның белән без саклыйбыз, төрле гөнаһлардан ураза сәбәпле инде. Шуның белән үзебездә күркәм халык булдырабыз. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтте, Бухари җыентыгында килеп торган сахих хәдисендә вас-сияма джуннатун ди. Ва иза кана яуму сауми ахадикум фала ярфасу ва ла ясхаб fa in sabbahu ahadun aw qatalahu falyaqul inni imru'un sa'imun ди. Ураза ул калкан ди. Әйттек бит, калкан була бит читтәге, элек бит инде сугышканнар, бер кулында кылыч булса, икенче кулында аның шушы калкан чит булган, улан белән сакланган. Төрле уклар кадалмасын өчен, сөңгеләр кадалмасын өчен инде кылыч белән сукканда инде җәрәхәт алмасын өчен шу калкан белән сакланган. Уразада шулай итеп безгә килгән төрле һөҗүмнәрне сакларга ярдәм итә. Саклый безне. Кеше сиңа сүгә башлый икән, теләсә нәрсә әйтә икән, мин уразада дип тыела. Шуның белән ул үзенең инде күркәм сыйфатларын булдыра. Күрә Пәйгамбәрбез әйтте, ураза ул
калкан дейді. Һәм ураза тоткан көнендә ди берәре ураза икән ди, ул ди бозык сүзләр ди сөйләшмәсен ди, талашмасын ди, һәм берәрсе аны сүгә башласа ди, ул ди аның белән инде сугышмасын ди, талашмасын ди, һәм әйтсен ди, мин уразада ди. Бу безнең уразада төп кагыйдә булырга тиеш. Төп кагыйдә. Безне рәнҗетеп zulmлык кылалар икән, без шуның белән җавап бирергә тиеш түгел, мин уразада дип кем бетерергә тиешбез. Безгә акыра башладылар икән, мин уразада дип туктарга тиешбез. Менә шулай итеп тәрбияләргә тиешбез, үзебезнең әхлагыбызны без үзгәртергә, яхшы якка үзгәртергә тиешбез. Шул ураза сәбәпле күркәм холыкларны үзебездә булдырырга тиешбез. Һәм 11нче файда хикмәт ди, без үз өстебездә инде әманәтне, җаваплылыкны сакларга өйрәнәбез. Чөнки без Аллаһ каршында җаваплы, шушы безгә биргән сәламәтлек өчен инде шөкер йөзеннән шушы әманәтне алып Аллаһ каршында ураза тотарга тиешбез. Менә бу әманәт Аллаһ каршында. Җаваплылык. Һәм без тәрбиялибез, үзебезне күнектерәбез, шу җаваплылыкны үз өстебезгә алырга. Рамазан аенда инде буйсынып, Аллаһ Тәгаләнең әмренә инде җаваплылык алабыз, ураза тотам дип. Һәм ураза тотканда уразабызны саклар өчен шушы җаваплылыкны инде әманәтне тулысынча инде ай беткәнче саклап чыгыр өчен без тыелабыз, ашау эчүдән дә, бузык сүзләр сөйләүдән дә, анда чит хатыннарга караудан да, бузык начар гайбәт сүзләрен тыңлаудан да без инде тәрбиялибез шушы ураза сәбәпле. Һәм 12нче хикмәт, 12нче файда, без Аллаһ Тәгаләнең нимәтенең кадерен белә башлыйбыз. Ризык, менә бу су, бу Аллаһ Тәгаләнең бик зур нимәте. Һәм шушы ризыкның кадерен без ураза тотканда белә башлыйбыз. Каралей, бер йотым гына су булсын иде, бер стакан гына су эчеп куярга бу, кара су нинди кадерле бер икән дип шөкер итә башлыйбыз. Без шушы булган ризыкларыбыздан канәгать була башлыйбыз. Әзгенә булса да, бер телем ипи булса да шап куйрыйм, дип без уйлана башлыйбыз, фикерли башлыйбыз. Әлхәмдүлилләһ, мул тормышта яшәгәч, Аллаһ Тәгалә безгә байлык бирде, без аның бик кадерен белмибез. Шулай булырга тиеш, шулай булды дип уйлыйбыз. Һәм ләкин инде шуны без югалткач кына аңлыйбыз бит, нимәтнең кадерен. Ул булган вакытта без аның канәгать булмыйбыз, гөлзарланабыз. Ләкин Аллаһ Тәгалә алды икән бездән, біз аның кадерен белә башлыйбыз. Бигрәк тә менә бүгенге фитнәле заманда без моны аңладык һәм беләбез, көн саен инде моңа төшенеп торабыз. Һәм уразада да тагын да менә бу Аллаһ Тәгалә өйрәтә безнең кадерен белегез ди, мин сезгә биргән нимәтләрне ди. Бигрәк тә ризык, су нимәтен. Бу ризыкны әрәм итмәскә, суны әрәм итмәскә өйрәтә безне, исраф кылмаска. Чөнки без бик күп исраф кыла башладык. Күрәбез ул мәҗлесләрдән, анда күпме ризыклар кала, күпмесе ташлана, анда күпмесе күп итеп ризык холодильникка алып кайтып тутыралар ризыкны, күпмесе бузыла, ташлыйлар. Менә бу өйрәтә безне ризыкның кадерен белеп инде иктисад кылырга, хисап кылырга. Шул ук суны да тәһарат алганда күп әрәм итәбез, кранны ачып куябыз, анда тешне чистартабыз, бер кулны юып алабыз, агып тора. Бу өйрәтә бөтен нәрсәнең дә шушы бигрәк тә әһәмиятле булган ризыкның, суның инде кадерен белергә. Шушы нимәтнең инде безгә шөкер итәргә. Һәм 13нче файдасы, ул Аллаһ Тәгалә шушы ураза тотучыга хисапсыз әҗер бирә. Аның әҗерен беркем дә белми, Аллаһ Тәгаләдән башка. Бер Аллаһ кына белә. Чөнки без беләбез, без моны инде сөйләп киткән идек, һәрбер нәрсәнең әҗере бар дидек, шулаймы? Җәмәгать намазы белән укысаң 27 мәртәбәгә өстен. Анда Куранны укыганга 10 әҗер савап бер хәрефенә, һәм башка шундай Аллаһ Тәгалә билгеләгән әҗер саваплар бар.
Әмма ләкин уразаны Аллаһы Тәгалә инде билгеле әҗер белән билгеләмәгән һәм әйткән, миңа үзем бирәчәкмен дигән. Шиксез әҗерләр. Бухари җыентыгында килә, ничек Кудси хәдисендә әйтте. Пәйгамбәр sallallahu Аллаһ Тәгалә әйтә ди, кала Аллаһ азза ва җал, "Куллу амали ибни Адам лаху илля сиям, фа иннаху ли ва ана аджзи бихи." Ди. Һәрбер адәм баласының ди гамәле ди, аның үзе өчен бара ди. Әмма ләкин ураза ди минем өчен ди, һәм ул аны минем өчен, минем ризалыгымны өмет итеп тота ди, һәм миңа үзем бирәчәкмен ди. Һәм шулай Муслим җыентында килә, Пәйгамбәр sallallahu aleyhi ve sellem әйтте, "Куллу амали ибни Адам юдаафу хасанату 10 амсалиха илля 700 ضعف." قال الله عز وجل إلا صوم فإنه لي وأنا أجزي به ди. Адам баласының һәрбер гамәле ди 10 әҗердән алып 700 мәртәбәгә арта ди. Әгәр дә без берәр гамәл кылдык икән, берәр изге гамәл, хәерле гамәл, Аллаһы Тәгалә теле икән 10 әҗер савап бирә, теле икән инде бик каты ихлас булсак, шундый ихсан дәрәҗәсенә җитеп эшлибез икән, Аллаһ Тәгалә 700 мәртәбәгә арттырырга мөмкин аның савабын инде. Әмма ләкин ди уразадан башка ди. Ураза ди минем өчен тотылды ди, һәм миңа ди үзем бирәчәкмен ди. Менә бу ураза тотуның файдасы, фазиләте хисапсыз әҗер алу. Аллаһ Тәгалә бик күп әҗерләр әзерләгән ураза тотучыга инде. Һәм 14нче файдасы ураза кыямәт көндә шәфәгатьче була. Шәфәгать кылачак кемнәр ураза тотты. Бигрәк тә кыямәт көндә без шәфәгатькә мохтаҗ булачакбыз. Шундый дәһшәтле көндә, кыямәт көнендә без бик каты мохтаҗ булачакбыз безгә шәфәгать кылучыларга. Шәфәгать кылсыннар дип без инде бик өмет итәчәкбез. Һәм менә Пәйгамбәр sallallahu aleyhi ve sellem әйтте, Муснад имам Ахмад җыентыгында килә торган хәдистә, "Ас-сияму вал-Кур'ану яшфа'ани лил-'абди яумал-кыямah. Якулу ас-сиям: эй Рабби, манa'туху ат-та'ам ваш-шахавати бин-нахари фашфa'ани фих. Ва якулу ал-Кур'ан: манa'туху ан-nawmu бил-лейли шафa'ани фих. Кала фаюшфa'ан." Ураза һәм Кур'ан ди кыямәт көнендә ди, аны тоткан һәм укыган кешеләргә ди шәфәгать кылачаклар ди кыямәт көнендә. Һәм ураза әйтер ди, "Эй Раббым ди, мин аны ди ашаудан тыйдым ди, шахватларыннан тыйдым ди. Шундый көннәрен ди шушы тыелып ураза тотты ди, рөхсәт итсен миңа ди шәфәгать кылырга ди шушы кеше өчен." Һәм шулай Кур'ан әйтер ди, "Мин аны төннәрен ди йокысыннан тыйдым ди, төннәрен ди шушы Кур'ан укыды ди, миңа рөхсәт бирде аның өчен шәфәгать кылырга ди." Һәм Аллаһ Тәгалә әйтер ди, "Кылыгыз дип рөхсәт бирә ди, һәм шәфәгать кылырлар ди." Менә әгәр дә без инде кыямәт көндә шу ураза, Кур'ан безгә шәфәгать кылуларын теләсәк, менә бу гыйбадәтләрне бигрәк тә күп кылырга кирәк. Күп итеп, бигрәк тә инде һичшиксез инде кимчелексез фарыз уразалар тотырга һәм инде нәфил уразалар тотырга. Һәм инде күп итеп Кур'ан укырга. Кур'ан уку турында әле тагын аерым сөйләшербез. Һәм 15нче фазиләт ул аерым ишек булачак. Кыямәт көнендә ураза тотучыларга инде аерым ишекләрдән кертәчәкләр. Һәм моннан бер кеше дә керә алмаячак, иллә дә мәр күп итеп ураза тоткан кешедән башка инде. Чөнки Пәйгамбәр sallallahu aleyhi ve sellem әйтте, Бухари җыентыгында килә торган хәдисендә, "Инна фил җаннати бабан юқалу лаху райян, ядхулу минху ас-саимуна яумал қиямати, ла ядхулу минху ахадун гайруһум би. Юқал: айна ас-саимун, фаякумуна, ла ядхулу минху ахадун гайруһум, фаиза дахалу углиqa, фалам ядхул минху ахад." Ди. Җәннәттә ди аерым бер ишек булыр ди. Райян исемле ди. Һәм аннан ди бары тик күп итеп шушы ураза тотучылар гына керә алырлар ди кыямәт көнендә ди. Һәм башка бер кемгә дә рөхсәт ителмәс шушы ишектән керергә ди. Һәм сорарлар ди, "Кая ди шушы ураза тотучылар ди?" Һәм инде торылар ди, һәм керләр ди. Һәм башка бер кемне дә инде кертмәсләр ди, һәм ишекләрен инде бикләп куярлар ди. Әгәр дә без менә җәннәттә шунда аерым бер стимулга ия буласыбыз килсә, без бит яратабыз менә бу дөньяда VIP персоналар булып йөрергә, шулаймы?
Айрым хезмәт күрсәтүләрен яратабыз, айрым күтәрүләрен яратабыз. Кешенең нәфсе шундый, гел аерыласы килә, гел аңа дан шөһрәт кирәк. Әмма ләкин без омтылырга тиешбез, менә бу кыямәт көнендәге шушы биек стимулга, шушы айрым ишекләрдән керергә, шушы безгә шәфаәт кылуларга шәфаәт кылуларын безгә теләүләрен теләргә тиешбез без. Һәм аңа омтылырга тиешбез инде, гамәл кылырга тиешбез, тырышырга тиешбез. Һәм менә бу ураза тотуның инде бер фазиләте булып тора. Һәм менә бу фазиләтләр бу фарызга да, һәм инде нәфил уразаларына да кагыла. Менә шушы фазиләтләрне ишетеп, без әле Рамазан аеннан соң да күбрәк инде тырышырга, омтылырга тиешбез, күп итеп нәфил уразалары да тотырга. Шуның өчен дә әле без моны өйрәнәбез, укыйбыз. Һәм 16-нчы файдасы шушы беләбез аштырганда инде безнең инде авыздан тәмсез исләр килә. Әмма ләкин безгә тәмсез булса да, шушы ураза тотуның исе Аллаһ каршында хуш исле майдан да, бу миск исеннән дә тәмлерәк ди. Һәм Бухари җыентында килә торган хадистә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям ла хулуфу сами ссайм атьябу индаллаһи мин рихи миск ди. Шушы ураза тотучының шушы тәмсез исе ди, Аллаһ каршында ди, шушы миск хуш исле майдан да тәмлерәк булып тора ди. Карагыз, нинди фазиләт, нинди файда. Әгәр дә без уразаттабыз икән, шушы исебездә ди, Аллаһ каршында ди, күпкә ди, тәмлерәк ди, файдалырак ди, үстенрәк ди, шушы тәмле мискка караганда ди. Әгәр дә без уразаттабыз икән, безнең авызыбыздан килгән шушы ис Аллаһ каршында иң хәерлесе була ди. Һәм 17-нче файда безнең фазиләт диек, шушы ураза тотучыга 2 шатлык биреләчәк. Бүтән бер кемгә дә мондый шатлык бирелмәячәк, бары тик ураза тотучыга гына. Ул беренчесе инде ифтар кылганда шатлана. Әлхәмдүлилләһ, менә тотып чыктым бит. Аллаһ Тәгалә рөхсәт итте миңа шушы ризыкны татырга, су эчәргә дип беренче шатлыгы булса инде, икенчесе инде кыямәт көнендә Аллаһны күргәч, Аллаһны күргән шатлыгы булачак. Чөнки без нәрсә дидек? Аллаһ Тәгалә ураза тотучыларны аерым шатландырачак. Аерым ишекләр биреп, аерым ишектән инде җәннәтләргә кертеп, шәфаәт кылдырып, шушы уразаларны аерым шатлык белән шатландырачак. Һәм менә ураза тотучыга бүтән бер төр гыйбадәткә дә мондый шатлык юк. Иллә дә мәр күп итеп ураза тотучыга берсе инде авыз ачканда ифтар кылганда, берсе кыямәт көндәге шатлык инде. Моңа дәлил булып тора. Муслим җыентында килә торган сахих хадис. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте: "Лисаими фәрхәтән يفرحهما إذا أفطر فرح بفطره وإذا لقي ربه فرح بصومه ди. Ураза тотучының 2 шатлыгы бар ди. Беренчесе ди шушы ифтар кылганда ди, шатлана ди, һәм икенчесе инде кыямәт көндә Раббысын очраткач ди, шу тоткан уразалары белән шатланачак ди. Һәм Аллаһ Тәгалә һидаят тәүфик бирсен безгә, шушы шатлыкны безгә дә насыйп әйләсен. Шушы без өйрәнгән, укыган хадисләр белән, шушы гыйлем белән файда алып, гамәлләр кылып инде безгә дә күбрәк ураза тотучылар булырга насыйп әйләсен. Рамазан аенда гына түгел, Рамазан аенда исән-сау гына тотып чыгып, тагын да күп итеп нәфил уразалары тотырга насыйп әйләсен. Менә шушы фазиләтләрне, шушы хикмәтләрне, шушы файдаларны һәр вакытта да истә тотып, бигрәк тә инде нәфил уразаларын тотасы килмәгәндә, шушы хикмәтләрне, шушы алган файдаларны уйлап, фикерләп, тырышып күбрәк уразалар тотырга, бигрәк тә инде хәзер Рамазан аенда тотыйк, кимчелексез уразалар, үзебезнең уразаларыбызны буш сүзләр сөйләп, гайбәтләр сөйләп, анда төрле гөнаһлар кылып, уразаларыбызны бозмыйк. Безгә кыямәт көндә шәфаәт кылучы, аерым ишекләрдән керттерергә насыйп эйли торган уразалар тотырга насыйп әйләсен. Раббым бер Аллаһ
һәр барчабызга да инде район ишекләреннән керергә насыйп әйләсен иде. Һәм инде бары тик ул кабул итә торган, ул риза булган, ул яраткан гына уразалар тотарга насыйп әйләсен иде. Субханакалла бихамдик, ашһаду ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк.